TMTV. Selam dostlar. Efirda Top Clip Hit Paradi dərsi. Məktəblərdə soğuq qınqıravlar uzdurу səbəblə biz bugün oxuşuların bilən məktəb yıllarını iskə alacaqdır. Kim indi fən yaratqan? Məktəbni sağınamı? Sıravlar көп. Oxuşuların da dərisini əzirləyib kilgən. Həzir barısına da kontrol sıravlar birəbiz. Şulay etib dərisini başlayız. Bugün bir oxuşubuz bilən savunlaşırğa duruşulə. Bilgili, яңа ijadi җимешләре белән ул кабаттан безне сафларга килер. Әлегә аны соңгы тапкыр тыңлап карап узып. Игътибар экраннарга. Сүнгән хисләр синең янда кабына. Онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да. Сөям сине сөйгән сайын тагында. Тагында, сагынам тагында. Син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Hit paradlar sınıfına bugün яңа укучыбызны кабул итәбез. Гел алдынгылар рәтендә булыр дигән өметтә беренче биштәсен куеп сезгә тәкъдим итәм. Карыйбыз.
чираттагы укучыбыз Диля Нигматуллина. Ул хәзер безгә ялгыз сөй җырын башкарачак. Җырны яки клипны шапсагыз, уны 20 номерына тавышлар юлагыз дуслар. Әлегә аны тыңлый торыйк. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай агалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Туган авыл, туган нигез кала, язмыш йөртә җирдә кешене. Сагынсаң да өем, саргайсаң да, бер кайтырмын әле көт мине. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар мәктәп елларына кире кайтырга теләми. Булган биткән диялар. Рөстәм Галиев география һәм чит телләрне яраткан. Ул хәзер дә сүзләрнең тәрҗемәләрен хәтерли һәм хәтта сөйләшә ала икән. Дуслар, Германиягә барасыгыз булса, Рөстәмне үзегез белән алсагыз була. Яхшы тәрҗемәче икән. Галиевлар гаиләсе матур җырлый да, бергәләп тыңлыйк.
Türlü sihri nazga көмілдім. Бөлешесім келді сенің білән, хисләрімдә сиңа йөгердім. Сиңдә минем жылы кояшым бит, шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Сиңдә минем жылы кояшым бит, шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Ихласыю шушы буладыр ул, гомерлеккә сеңмәс үрелмәс. Икебезгә насип уртак серләре, башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Ә сине соң нурлар иркәлиме, инде кояш синең күгеңдә. Сиңдә минем жылы кояшым бит, шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Сиңдә минем жылы кояшым бит, шундай кайнар күңел нурларың. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Сиңа ватып бүген иртәдән үк, барлы нурлар үзем җыямын. Рамиля һәм Разиля Батыровалар 9-нчы сыйныфтан соң укырга китте. Һәм шул рәвешле чын соңгы кыңгырау бәйрәмен күрми калалар. Тавыш формалашу дигән төшенчә бар. Шуңа күрә без 9-дан соң яр шаулыга укырга кердек. Ләкин көллиятне тәмамлаганда кызлар чыгарылыш кичәсендә була. Анысы онытылмаслык вакыйга булды дип искә алды дуэт.
син кайчак төннәрем үпкәләмә син миңа йөрәгем акыл керде күптән башларыма мине ишетмәсәң җаннатыңа ашкынма йөрәк ашкынма үткән беткәннәр ялган ашкынма йөрәк ашкынма беләм кайтыр идем янына ашкынма йөрәк ашкынма үткән беткәннәр ялган ашкынма йөрәк ашкынма беләм кайтыр идем аның янына Лилия Бектимирова белән Фәдис Ганиев дуэтына да тукталып үтик. Фәдиснең яраткан фәне математика булса, Лилия рус телен бик яхшы белгән. Алар икесе дә мәктәп елларын хәтерли һәм кайчак сагынып искә дә алып утыралар икән. Сөйлүдән кем туйган җыры белән экраннарда Лилия Бектимирова һәм Фәдис Ганиев. Сөйүлгә сусаган җанга мәхәббәт булып тулдым. Сине очрат
to'ygan Seyiluvdan kim to'ygan Şahsen min moy ayın oq bantикlar kullarına çeşek beylemleri tutkan balalar için yaratamdı. Anlamazsın, elle olar beyren dip şaplanar, elle okular bitkenge suyine. Lekin şuşu vakitlarda olar bik ko'tarinki keyifte bula, hatta uramlarda yürü köngülli. Olarning keyfi tog'inda ko'tarilsin için pirattagı jirni tinmaymiz. Jırlay bilmeymin lakin menim ko'nglimda gilbiyu Qaysi yoqlarda yursam da tira-yoqda gilbiyu Menga qarab bo'ptir ammo bilmeymin lakin bu bit bita Sening matur qarashlaring meni isirta Ayda bir galib bugun o'ynar biz Mahabbat Oylim mahabbat Sening ko'zlaring matur men bugun seni bitam baby Jırlay bilmeymin lakin menim ko'nglimda gilbiyu Qaysi yoqlarda yursam da tira-yoqda gilbiyu Jırlay bilmeymin lakin menim ko'nglimda gilbiyu Qaysi yoqlarda yursam da tira-yoqda gilbiyu Menga qarab bo'ptir ammo bilmeymin lakin bu bit bita Erinlaringni o'bib o'sha men jihanga Yiroq yoqlarga Menim qo'llarim urilib sening taningga barishigina Bul menim yanimda kelgina Bütün o'ylaring bo'lsin Shu beyuda bari bugunga Ikimiz aylanamiz birga Jırlay bilmeymin lakin menim ko'nglimda gilbiyu Qaysi yoqlarda yursam da tira-yoqda gilbiyu Jırlay bilmeymin lakin menim ko'nglimda gilbiyu Qaysi yoqlarda yursam da tira-yoqda gilbiyu Әшираттагы клип миннен. Соңгы кыңгыравымны бик яхшы хәтерлим. Минем өчен ул бик хәлиткеч көн булды. Мәктәптә укыганда бик тәти кыз идем. Ә менә чыгарылыш кичәсенең 2нче көнендә үк үзгәрергә булдым. Чәч тарашка барып дреды койдырдым. Борынымны тиштиреп алка тактым. Үземне чынлап ирекле итеп хис иттем. Улы буласым килгәндер күрәсең. Менә шулай. Ә хәзер минем ышандырма җырына төшерелгән клипны карыйк.
Өлең юққа шыға, тұмандарда ойларың шуала. Күтмейм дейсің, қолыңны бермейсің, өткендерге кері қайтмейм дейсің. Сөю өтті дейіп ышандырма, ышанасың менің бірде келмей, қанатларымны беру қайырма. Шын махаббат бір қошында өлмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Келмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Ақ бур белен сөюлер язылды, яңғыр белен күзлерде юылды. Адымнарың қиюсыз кетесің, еламайша нешексің түзесің. Сөю өтті дейіп ышандырма, ышанасың менің бірде келмей, қанатларымны беру қайырма. Шын махаббат бір қошында. Кеше сиңа шылтыратқан едім. Телефоныңды алмадым. Егетләр белән эш бар иде. Мен моңа ышанырга тиешме? Кеше нәрсәгә тәли, шуңа ышана. Өлмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Келмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Келмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Келмей, ышанасың да келмей, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Ышандырма сөю. Ышандырма сөю. Мәктәп елларын сагынсак та кире кайтарып булмый. Ләкин фотоальбомнар ярдәмендә үткәннәрне искә алып, ностальгияга бирелеп алырга, беренче мәхәббәтләрне искә төшерергә була. Ярый, альбомнарны соңыннан карарсыз. Әлегә чираттагы резидентыбызны тыңлыйк һәм тавышлар юллыйк. Bir қолыңны
kolunla birge ötük uzun ömür yolların Bir-biri bizge bağışlap saf mehabet jırların Bir-biri bizge bağışlap saf mehabet jırların Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Yılmayıp gülüp yaktırtsak bulutlu günlerde de Süyü yıldızı nur siber karanğı günlerge de Süyü yıldızı nur siber karanğı günlerge de Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Jırlarında singine Bir kolunla birge ötük matur ömür yolların Nazlı jırlar tibrendirsin köngeli biz kılların Nazlı jırlar tibrendirsin köngeli biz kılların Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı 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 yaratam seni güne Yaratam seni güne Yaratam seni güne Jırlarında singine Hit paradımızda yeniden TNTV Production kollektivi ijat etken güçlü, мәгънәле клипларның берсе. Мәскәүдә яшәп ijat итүче Илнара Даниеваның сөйгәннәрнең белик кадерен җырына төшерелгән клипны карап узыйк. Тавышлар юлларга онытмагыз. Безне сөйгәннәрне күрмибез без Хисләреннән таптап үтәбез Буш хыяллар берлән исерләнеп Бу тормыштан нидер көтәбез Сөйгән парлар бергә яшәсеннәр Балкысыннар тормыш күгендә Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк Сөйгәннәрнең белик кадерен Сөйгәннәрне үксеп елап кына Ишенмәсен өчен бәгырең Сөйгәннәрнең күңел эшкә кылы Үпкәләтү җиңел аларны Яратканнар мәхәббәте белән Яратыйк без сөйгән ярларны Янәш булса гына сөйгән ярлар Күзләреннән сөю түгел Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк Сөйгәннәрнең белик кадерен Сөйгәннәрне үксеп елап
нигә шундый без җыры белән клип парадыбызда катнашты Гүзәл Идрисова 25 май көнне туган көнен билгеләп үтә. Шуңа күрә ул соңгы кыңгырауда икеләтә бәйрәм итә торган була. Җырчы нинди фәннәрне яратканын түгел, яратмаганнарын әйтте. Алар математика, химия, физика. Гүзәл күбесенчә мәктәп елларын төрле бәйгеләрдә катнашу белән искә алды. Җитмисең безгә дибез һаман, шәм дош итми безгә кирәктә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Бер җылы сүз җитми йөрәккә. Шул кадерле, бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны күя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны күя күрмибез. Без аларны күя күрмибез. Яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез. Шаяручы Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар шулай ук мәктәп елларын сагына. Дуслар, шаяру көлүләр, дип искә төшерде алар. Алар икесе дә мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган әле. Рамил математика, физика фәннәрен үз итсә, Рамилә күбрәк гуманитар фәннәргә өстенлек бирүен әйтте.
Benim de sahneye çıkasım kile. Baya indi. Bunda bulay da artistlar. Buarlı. Senin bilen bir hatın da duramay. 99% hatın kız benim bilen bulağa atılıyor. Главнее всего погода в доме. Sallanıp eken sözünden nidir buldu benim yürekке. Sahneye çıkmadı. Geleme yuka bulum Eğitip sayrisine tirekte Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Sin ulma dur usallağına İki bitin almada yana Şayanda oğlu küngeline Minde kaşı sina Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Kirlilikte yok dinler bizge Dik şulayda biz canım birge Mehabbet barasın tigizli Bəxtli yaşar biz ömürge Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şaşırtıp canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gilleli Übüpler alimeli Gilleli Kirek mi dimeli Kirek mi dimeli Алмаз Мирзаянов қыр кесіп, мәктәпні соғынмын деп білдірді. Унесі, егіресі, шайарасы, күлесі келген баланы күні бойы 4 стена ішінде отыртыны қопламын дейді ол. Мен мыңа нәрсе деп жауап қайтарырға да білмеймін. Оның башқаруында яратып яшек жырын біргелеп тыңлық. Әне, миш қимағы пішір әлі? Ярар, олым. Алып қойыз байтып күні өрі болмай бітен бір нәрсе көрмейсіз. Сөздің шанала шуғанығыз бар ма? Пакетқа пішен тұтырып шуғанығыз бар ма? Шуғасығыз келе ме? Кеттік әйді! Яратып яшәсәң, ғүмір матур уза, сүйініп қаршылық таңын арыны. Уфтанып яшәсәң, йөрәк кенә туза, шәшләргә шал керте зарлары. Дөньяны яратып, туған дип жан атып, ғүмір ул бик қысқа, unutmayk, yarlarını yılatmayk, irkellep yuvatip, dostlarını dünyanı yaratıp, dünyanı yaratıp, doğan dip can atıp, ғүмір ул бик қысқа, unutmayk, yarlarını yılatmayk, irkellep yuvatip, dostlarını dünyanı yaratıp. Бәхетле булырга, сөйініп яшәргә, Құдайының сұрқы біз дұғасын. Ялғызлықтан күйіп, язмышқа күйініп, Ялғыздың яшәргә язмасын.
Dünyаны яратып, туған деп жан атып, ғұмыр ул бик қысқа, ұнытмайық. Ярларны елатымайық, иркелләп юатып, достарны дүнияны яратып. Пішен қойға аламыз. Давай. Бүләк битик сөю, наз күткен жаннарға, күтіп алық берге языларыны. Яратып үнедә шик ялғыз қалғаннарға, қызған мейлі шик назыларыны. Dünyаны яратып, туған деп жан атып, ғұмыр ул бик қысқа, ұнытмайық. Ярларны елатымайық, иркелләп юатып, достарны дүнияны яратып. Dünyаны яратып, туған деп жан атып, ғұмыр ул бик қысқа, ұнытмайық. Ярларны елатымайық, иркелләп юатып, достарны дүнияны яратып. Ярларны елатымайық, иркелләп юатып, достарны дүнияны яратып. Достарны дүнияны яратып. Гайнетдинов мәктәпне сагынам. Дөресен генә әйткәндә, моңа үзем дә ышанып бетмәдем. Ләкин Ирек мәктәп елларын иң бәхетле чаклары дип искә алды. Яратып укыган фәннәре физкультура белән туган тел булган егет хәзер безгә суда батмый мәхәббәт дип җырлаячак. Тыңлыйбыз. Ниһаять, беренче өчлегебезгә дә килеп җиттек. Топ клип парадының 3нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Йөрәк янган шақта, дөреләп, син су сиптің аңа бір шилек. Сулар сибеп сүндерелек болғаш, олутларны яғу не кирек. Оттан алып суға салыдың, судан алып утыларға. Мин бары бір кеші табалдым, мәхәббәтнің сақыларға. Судан алып утыға салыдың, оттан алып суларға. Сыналған мәхәббәт көне, батмый икән суларда. Күңел күткән шақта, өзіліп, өмір жебін үздің сені кейнет. Йөрәгімдә хисләрім сафы булғаш, өмітсіздә сүнеми мәхәббәт. Оттан алып суға салыдың, судан алып утыларға. Мин бары бір кеші табалдым, мәхәббәтнің сақыларға. Судан алып утыға салыдың, оттан алып суларға. Сыналған мәхәббәт көне, батмый икән суларда. Жансызланған шақта, сызып, яраларға аны не керек. Бәхетлікке бары адымы қалығаш, сыналма сен көшілі бұл үйрек. Оттан
alıp suğa salıdın, sudan alıp utlarga min barı bir kişi tabaldım, mehabetni sakıllarga. Sudan alıp utuğa salıdın, uttan alıp sularga, sınılgan mehabet güne batmıyken sularda. Sınılgan mehabet güne batmıyken sularda, batmıyken sularda. Дәресебезгә бирелеп, топ клип тапшыруның иңнәрен билгеләргә онытмыйк. Ә моның өчен тавышлар юлларга кирәк. Топ клип сүзе һәм клипның коды белән 1320 номерына SMS-лар көтеп калам. Ә әлегә киләсе резидентыбызны каршы алыйк. Хит парадыбызның көмеш медалиясын белер вакыт җитте. Каршы алыгыз. 2нче урын. Yumuşak sözler tabıp yaratuam sima eytmedim. Kara karşı oturup yaşarak senin bilen şehirşerge vakit jitmedi. Көңелеңне тыңлар үшін вакытымна никсың біраз сарыф итмедім. Яргаланган кулларыңа башым салып сыйынырга вакыт житмеді. Нигә микән димен исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Dünya kudum haman işke şaptım ona karab işim bitmedi. Bitmez işim taşlap oturup yanlarına hali sırarıga vakit jitmedi. Bilemen key soңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең. Үч балама яратуны бирдем кейниктер сиңа вакыт җитмәде. Нигә микән димен исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән
Құшақларға вақытым жетмеді жетмеді. Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавышлар җыйган клипны каршы алабыз. Беренче урын иясе сезнең экраннарда. Шымырта япрак күлмәк, син киеп килгән идең. Мәңге шулай яратышып, яшик без дигән идең. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигасың яздагына. Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигасың яздагына. Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Шымыртның шәшәгедәй Құйылды хисләр иртә Сине көтіп иртә кичен Ғүмерләр ялгыз үтә Ак күлмәк кия шымыртлар Нигасың яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Ак күлмәк кия шымыртлар Нигасың яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Yazılar jitsə şumurtlarım Ak şəşək atar mикән Üzülüp sigən yarını nigə Unutub bulmay ikən Ak күлмәк кия шымыртлар Нигасың яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Ак күлмәк кия шымыртлар Нигасың яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына
Хөрмәтле балалар, бүгенге дәрес тамам. Сезнең белән мин, топ-клип дәрес алып баручысы Лилия Хайруллина идем. Киләсе дәрестә очрашырбыз. Соңга калмагыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.